Абдülfəttah Хәзрәт тә, шушындагы мәгалимнәр дә аңлыйлар да, әлбәттә инде ул да кирәк икән дип. Хөснулла хәзрәт ул вакытта да югалып калмый. Мөхәррәмов фамилиялы, әлбәттә зур бер шәхес була. Ул инде шуларда үзенә эшкә ала сразу. Хөснулла хәзрәт бит хәнишәргә кирәк. Үзенә эшкә ала һәм бик зур тәрҗемә эшләрендә башкарып чыга. Аннан соң инде мәдрәсәдә шушындый хәл булып, аны икәштен яңадан алар бит инде кире үзенең мәдрәсәгә чакырып алалар. Безнең хата булган. Анда әлбәттә күп тел белү зыян әйбер түгел икән. Урыс теле дә кирәк икән. Без шул дәүләттә яшәгәчтен дип, аларны яңадан кире Чыршылы мәдрәсәсенә кире алалар. Һәм анда 2 ел укыганнан соң әлбәттә инде Хөснулла хәзрәт халык җыйнуын шушында безнең ярмәккә чакыралар. Ул вакытта Хөснулла хәзрәткә әлбәттә 32 яшь була. Нурҗихан абыстайга 16 яшь була. Аралары ни булса да бик бер шундый әлбәттә яратышып бик әйтеп үткәрәләр. Әлбәттә инде бу гомерләрен матур итеп зур ниләр шәхесләр тәрбиялиләр. Монда авылда да зур хезмәт кылалар. Шуңа күрә әлбәттә менә Риза Фәхретдин үзе дә ярмәккә килә. Ярмәккә килә дә кул язмасын таба, калдыра. Кул язмасында ярмәктә шушындый һава шартлары шундыйрак булды. Салкын булды, ни булды, шундыйрак дип кул язмасын итеп, азында үзенең имзасын куйган язуны табып алдык. Ярмәктән. Һәм әлбәттә инде Татарстан Милли Китапханәсендә шушы кул язма саклана. Ярмәктән табып алдык дигән. Менә карагыз, Риза Фәхретдиннең кул язмасы ярмәктә калып, ярмәктән алып китеп Казан минидә саклана. Менә шундый истәлекләребез дә бар. Моны Иршат хәзрәт нидә дә куйганып, язып куйган инде үзенең язып инде бер кечкенә генә китабында. Шуңа күрә менә безнең ниләребез өйрәнәсе әле. Шуңа күрә ничек булса да өйрәнергә. Булар курсташлар булганнар инде Риза Фәхретдин белән Чыршылы мәдрәсәсендә Абдülfəttah хәзрәттә бергә укыганнар. Чыршылы мәдрәсәсенең нигез ташын безгә бүләк итеп бирәбез дигәннәр иде. Ну, таш авырый, машинага салып кайтырлык түгел, алып кайтмадык. Ну, ул таш тора. Ничек булса да истәлек иттереп берәк алып кайтып, язып куярга булыр инде дип уйлап торабыз алатасы. Бер хыял бар безнең. Без баргаладык, анда ташын күрдек. Менә шу Чыршылы мәдрәсәсенең нигез ташы дип. Бу да инде бер төрле гади таш инде. Чыршылы кайда ул? Чыршылы нидә бит инде Чирмешән районында. Юк. Леногорск Леногорск инде без бардык анда. Без анда чакырдылар, без анда бардык. Мотор иттереп ниләр соңын ясадылар. Хөснулла хәзрәт ахуының укулар дигән ни булды. Бик мотор иттереп чыгыш ясадык. Без дә рәхмәт. Шунда бит инде ни булды. Аллага шөкер. Рәхмәт марсына да менә шулай онытмаска. Кешенең әлбәттә инде ул беренчедән рухы шат була, аннан соң башкаларга да гыйбрәт була. Теге нигә бүгенге көндә менә кайбер кешеләр бит инде мулла малайыманда или фәлән ахун бәйбет нидәләр дә ул кушамат кебек анардан гәрләнеп киләләр. Кирәкме анардан гәрләнергә? Ул бит дәрәҗә шушындый ахун бит инде ул күпме тирәктә ниләргә җитәкче булган, ул бит инде бердә үк гына урамда очраган бер кешегә аны ише дәрәҗә исем бирелмәгән. Ул бит инде лаеклы гыйлем кеше булган, бик зур гыйлем кеше булган. Әлбәттә аның Хөснулла хәзрәтнең Иршат хәзрәттә подписы да бар. Аны күргәнсездер бит. Иршат хәзрәттә менә бу карагыз әле китапларыннан Хөснулла дип әйтеп гарәпчә язган үзенең подписыны килеп чыкты. Менә әлбәттә Булат абыйга ахун Булаты дип бириләр иде. Әйе. Ахун Булаты. Марат абый гәрләнәдер янырдан. Мин дә школда да туйдым инде ул кушаматтан дип әйтеп куядыр Марат. Ахун Әсхаты диләр. Дигәндә берәү әйткән сам. Ахун дип. Бу сасың дип әйттем дә. Үз ябылды дип. Битте шул. Ул бит әлбәттә инде дәрәҗә, шушының оныклары, дәвамчылары, ул бит барыбер әлбәттә инде шушы генераллар дәвам иткән. Алар һәрбер заманга яраклашканнар. Дәрәҗәле кешеләр булган. Әлбәттә менә Хамит абзый мәктәп ачкан. Ул бит әле тирәктә кыз балаларны укытмаганнар. Ул кыз балаларның мәктәбенә хат ачкан. Аларның ашлык елларында әлбәттә инде халыкны җыеп, халыкны төшкә аша шатканнар. Ашлыктан коткарып та каян алганга кирәк средства. Зур казаны менә хәзер Габидуллин ниләр валисәләр торалар, мисали хабаниләр, Мөкәррәмә бит торалар. Шул йортта, Пышмак йортында шунда зур казан, ничәшәр казан асып, төшкә аш пешергәннәр халыкка. Ашлык елларында күп мән итеп торганнар. Ул да бит дәрәҗә. Әнисап Ахмадуллина сөйли. Әнисап әйтә, без ди шук кызлар ди. Хөснулла хәзрәт ди балык киптергән дә ди, агачка епкә тагып элеп куйган ди. Без ди мендек агач башына ди. Шуны урлап ашыйбыз ди. Аш ну анса баланы аңлатып булмый. Балалар егылып төшә күрмәгез, сакланыгыз, ашагыз дип әйтә ди. Бер кайчанда ашаны, бер кайчанда ди, нигә шуның өчен һәр вакыт балалар янында сырап йөреп әйтәләр ди. Кисәсенә тыгыла ди.
Әлбәттә, я шакмак шикәр, я булмаса конфет ала да ди безгә бирә дә ди. Яратып итә, әнисе апа әйтә, мин әтис үзе ятим үскәнгә күрә ди, миңа шул кадәр теге күңелгә якын буладыр, якын хөрмәт итәдер ди Хәсән хәзрәтне ди. Менә шундый истәлекләр калдырдылар дип. Шуңа күрә рухы шат булсын. Дәгалардан әлбәттә нитик, менә бу бит инде анарга һәр вакыт мәдрәсәбездә менә шу табыннардан булсын, укулардан булсын дәгалар барып тора, Аллаһка шөкер. Рәхмәт, менә ул вакытта Мисал Җамишни иде, мәктәптә укытучылардан иде. Аның подписы белән безгә бу бинаны безгә бирделәр. Аның тарихта аның да подписы тора. Ул шушында не подписы, что баланс. Профсоюз председателе. Әйе, баланстан төшкән мәктәп баланстан төшеп безгә тапшырганлыгына аның имзасы белән алынды ул вакытта. Шуңа күрә һәрберебезнең өлеше бар монда. Инде дөньяга тынычлык булсын, әлбәттә урнашсын, үзебезгә саулык, сәламәтлек бирсен. Раббим Аллаһка шөкер, менә матур иттереп балаларның бәйрәмендә үткәрдек. Әлхәмдүлиллаһи аламин, матур иттереп Корбан шулпаларда ашадык. Менә ничә ел рәттән хәзер Расих хәзрәткә рәхмәт, Рафик Бадамчы достыбызга рәхмәт, Зубченевки мәчеттән безнең авылыбызга итә. Үткән елны без шундый мәҗлесләрдә үткәргәләдек. Аннан соң нигә Сабантуйга да кулландык. Аннан соң халыкка да тараттык. Бәләл халыкка тартып өлгермәдек. Ну рәхмәт, менә Аллаһка шөкер, кемнең өлеше кергән шушы Корбан итләренә барсына да әҗер савап насыйп итсен. Менә ул бит әлбәттә бәрәкәтле бер бит ул. Bir җиргә нитәсең анда ул тәкъдим бул. Монда күп җиргә әле балаларны кыш уйнаш аттык та. Мәүлид бәйрәмендә кулландык та. Аннан соң тараттык та, Корбан тамларына үткәрдек. Именно Сабантуйна да җитеп калды. Менә былтыргылар, әле быелгылар, менә әле беренче мәртәбә әйтәбез генә. Балаларга да укылган вакытта пешерәбез, Алла тәсә. Менә иншалла Рабигul әүвәл айы мөбарак булсын. Рабигul әүвәл ай пәйгамбәрбез туган ай, мәүлид айларыбыз, пәйгамбәрбезгә салаватлар әйтергә, Аллаһу Тәала үзе фәрештәле бөтен салават кичә менә җомгада бу турыда сөйләп киттек, бит аңлаттык халыкка да. Аллаһу Тәала үзе пәйгамбәрбез салават әйтә. Димәк, безгә алсын ишәргә фәрештәләр әйтә. Безгә бит инде алар бер әйтсәләр, безгә 100 әйтергә, 1000 әйтергә пәйгамбәрбез хөрмәтенә. Чөнки без ахыр заман өммәте дә һәм кыямәт көндә иң беренче пәйгамбәр